Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Исәнмесез, бүгенге программада туган йортның җылысы алгы сызыкка. Зәй политехник күлиятендә солдатка посылка акциясе узды. Укучыларга әзерләнә торган ризыкларны татып карадылар. Зәйгә Татарстан Республикасы Икътисад министры Мидхәт Шаһиәхмәтов килде. Алыштыргысыз һәм кирәкле һөнәр. Какое тяжелое бремя несут наши дворники и женщины. И хотелось бы просто облегчить, чтобы поднять им настроение. Әлмәттә ишек алды җыештыручы хатын-кызларга чәчәкләр һәм бүләкләр тапшырдылар. Азнакай районында волонтерлык хәрәкәте киң колач ала. Шәһәрдә, Актүбә бистәсендә һәм авыл җирлекләрендә махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм итәргә теләк белдерүчеләр саны артканнан-арта бара. Алда сезгә тәкъдим итәсе сюжетыбыз Тымытык авылы волонтерлары хакында. Алар 2022 елның октябрьнән башлап йөрәк җылысын кушып, хәрбиләргә ярдәм итәләр. Башта бармаклы бияләйләр, уйык башлар бәйләдек диләр волонтерлар. Хәзерге көндә 220 носки бәйләдек. 10 бияләй, 18 башмак. Тора-бара ярдәм кулы сузучылар күбәя, эшке киемнәр тегүгә керешәләр. Берсе кисә, икенчесе тегә. Саклагы шелтәрләр үрүдә ир-егетләр дә ярдәмгә килә. Алар шелтәрне үреп китерә, ә хатын-кызлар тасмалар белән чуарлый. Ә менә тымытыклар теккән леши костюмнарын хәрбиләр бик ошаталар, рәхмәт әйтәләр. Всем привет! Хочу выразить огромную благодарность за сшитые маскалаты. Очень нужная и эффективная вещь для маскировки. Хочу сказать большое спасибо Тумутук апаларына, Гульзира, Люция, Телеся, Серена, Насимя, Рамзия и Галия. Огромное вам спасибо. Победа будет за нами. Бүгенге көндә Тымытык волонтерлары 90 леши костюмы теккәннәр. Тегәргә өйрәнү өчен хәтта чит районнардан да килгәннәр. Авылда волонтерлык хәрәкәтен җитәкләүче Люция Пашайгарданова сүзләренә караганда, ярдәмгә мәктәп укучылары да кушылган. Алар блиндаж шәмнәре ясыйлар, районда узган уйык баш акциясендә дә катнашканнар. Кул эшләрен һәркем үз өендә башкара. Атнаның 3 көнендә авыл мәдәният йортында очрашалар. Материаллар белән тәэмин итүдә район җитәкчелеге, иганәчеләр, битараф булмаган авыл кешеләре катнаша. Бик зур ярдәм алар итәләр. Шушы гуманитар ярдәм әзерләү буенча алар инде иң беренчеләрдән булып, республикада шушы эшкә тотындылар. Төрле кирәк яракларны алар инде әзерләп, үзебезнең штабка докагап киләләр. Без инде аларны җыеп, оештырып җибәрәбез үзебезнең егетләребезгә. Соңгы вакытта интернеттан күреп, беләзе күрә башлаганнар. Менә бу браслет һәрбер солдатның билегенә кигертелеп куела. Алар үзләре аны җайлап кияләр инде, электреп. Шуннан соң ул браслетның узынлыгы 25 см була. Безнең аерым станок бар, 5 метр бауны алабыз һәм шул станокка макраме бәйләгән кешеләр беләләр, макраме бәйләгән сымак иттереп, үзенең технологиясы бар, шайтырып бәйлибез. Авыл халкының җылы куллары белән эшләнгән әйберләр солдатларга барып җитсен, егетләр җиңү белән исән-сау әйләнеп кайтсыннар. Зәй политехник күлиятендә солдатка посылка акциясе узды. 3нче курс студентлары күчтәнәчләр партиясын әзерләгәннәр. Аны ватанны саклаучылар көненә махсус хәрби операция зонасына җибәрәчәкләр. 3нче курс студентлары пешекче кондитер белгечлеге буенча үзләренең производство практикасын игелекле эшкә багышладылар. Студентларның бер өлеше токмач өчен камыр җәйде, икенчеләре печеньелар пешерде, һәм аларны тартмаларга тутырды. Моннан тыш хәрбиләр өчен туган якларында үскән шифалы үләннәр белән катнаштырылган чәй дә әзерләнде. Күлиятта бу акция беренче тапкыр гына узмый. Бу юлы посылка ватанны саклаучылар көне алдыннан чираттагы гуманитар йөк партиясы белән китәчәк. Әлмәттә 27 ел элек булган фаҗига корбаннарын искә алдылар. 1999 елның 7 февралендә шәһәр үзәгендә 2 катлы йортта газ шартлаган. Анда Эчке эшләр идарәсе ведомстводан тыш саклау бүлеге һәм медицина айныткычы була. Шартлау нәтиҗәсендә 11 кеше зыян күрә, 2се һәлак була. Вафат булучылар арасында 32 яшьлек майор Игорь Данилов һәм 40 яшьлек старшина Владимир Долгов. Росгвардия хезмәткәрләре һәм ветераннары хезмәт бурычларын үтәгәндә һәлак булган хезмәттәшләрен искә алдылар.
Зәйге Татарстан Республикасы Иqtisad министры Мидхәт Шахи-Әхмәтов келді. Эш сәфәре кысаларында министр районның социаль һәм сәнәгать объектларында эш барышы белән танышты. Татарстан Республикасы Иqtisad министры Мидхәт Шахи-Әхмәтов Зәй районына сәфәрен техно заводы филиалыннан башлады. Завод соңгы елларда җитештерү географиясы җитди үзгәрүгә карамастан әйләнешне киметми һәм елны продукция күләменең 20%-тан артык үсеше белән тәмамлый. Газ чистарту җиһазларының икенче этабын уңышлы тормышка ашыра. Икенче объект Ринат Фәрдиев исемендәге татар гимназиясы. Бу объект быел капиталь ремонтланды һәм республика программасы буенча җиһазландырылды. Мәктәп кадрлар белән тулыландырылган 1 яшь укытучы земство укытучысы программасы буенча эшли. Кунакларга уку кабинетлары, китапханә, өстәмә белем бирү бүлмәләре күрсәтелде. Шулай ук балаларның туклануын бәйләү өчен укучыларга әзерләнә торган ризыкларны татып карадылар. Булочки, да, дополнительно, да. Пюре называется, Олег Викторович, янтарное. Яңа төзелгән Дулкын бассейны да яхшы тәэсирләр калдырды. Татарстан Республикасы Иqtisad министры Мидхәт Шахи-Әхмәтов катнашында район советының узган елдагы социаль-иqtisadi үсеш нәтиҗәләре һәм агымдагы елга планнарга багышланган йомгаклау сессиясе узды. Яшь инспекторлар кагыйдәләр сагында ЮИД отряды вәкилләре машина йөртүчеләрне туктатып, юл иминлеге кагыйдәләре турында сөйләделәр. Акцияны Дәүләт автоинспекциясы юл хәрәкәте куркынычсызлыгының территориаль идарәсенең профилактика бүлеге белән берлектә оештырды. Надо смотреть по сторонам, когда переходишь дорогу. Куда мы сначала должны посмотреть? Вот когда переходишь дорогу, нужно посмотреть налево и направо. Беренче гимназия укучылары җәяүлеләргә сораулар бирделәр. Иң мөһимнәре арасында юлны кичкәндә нәрсә эшләргә кирәк һәм светофорның нинди төсенә хәрәкәтне башларга мөмкин. Әлмәтләр интерактивта актив катнаштылар. Алар һәр вакыт юл хәрәкәте кагыйдәләрен истә тотсын өчен яшь инспекторлар рәсемнәр, белешмәлекләр һәм фликерлар тапшырдылар. Шулай итеп, куркынычсыз кичү акциясы узды. Красный глаз велит стоять, всем не ехать, не бежать. Говорит всем желтый глаз, будь внимателен сейчас, а зеленый говорит, будь уверен, путь открыт. Знает каждый пешеход, есть надежный переход. Водители нам дорогу уступают, переходить нам разрешают. Акцияда катнашучыларның берсе Раян Вилданов, аңа 9 яшь. Аның сүзләренчә, ул һәр вакыт юл хәрәкәте кагыйдәләрен үти һәм бүген мөһим эш башкаруларын аңлый. В этой акции мы встречаем пешеходов. Акция барышында без җәяүлеләргә юлларны кичкәндә нәрсә эшләргә кирәклеге турында сөйлибез, төрле сораулар бирәбез. И говорим разные вопросы. Балалар һәм ЮХИДИ хезмәткәрләре куркынычсызлык кагыйдәләрен искә төшерер өчен юл аша чыкканда телефоннан сөйләшеп баручы кызны туктаттылар. А можно ли отвлекаться на гаджеты на пешеходном переходе? Ну, можно смотреть на дорогу. Дәүләт автоинспекциясы машина йөртүчеләргә һәм җәяүлеләргә иминлек чаралары турында искә төшерә. Беренчедән, дөрес тизлек сайлау мөһим, аеруча начар һава торышы вакытында. Балалар юл аша чыгу урыннарында игътибарлы булырга, җәяүлеләргә гел уяу булырга кирәк. Госавтоинспекция рекомендует использовать элементы одежды, не ограничивающие обзор при движении. Кроме того, не отвлекайтесь на мобильный телефон и не используйте наушники. ЮХИДИ мәгълүматлары буенча 1 гыйнвардан җәяүлеләр катнашында 3 юл транспорт хәлакәте булган. Нәтиҗәдә 1 кеше хәлак була һәм 2 зыян күрә. Әлмәттә ишек алды җыештыручы хатын-кызларга чәчәкләр һәм бүләкләр тапшырдылар. Шулай итеп, аларга авыр хезмәтләре өчен рәхмәт белдерделәр. Бу район башлыгы инициативасы. Быел коммуналь хезмәтләр өчен кышкы сезон җиңелләрдән булмады. Бер туктаусыз кар явуы һәм ярсыган халык эшләрен тагында катлауландыра. Авыр физик хезмәткә карамастан, әлеге һөнәр ир-атларныкы гына түгел, аны хатын-кызлар да лаеклы башкара. Идарәче компанияларда 109 ишек алды җыештыручы хатын-кыз, тагын 10 кеше шәһәрнең автомобиль юллары идарәсендә эшли. Шәһәр хакимияте аларның барысын да билгеләп үтәргә планлаштыра. Мы видим
Біз хатын-кызларның нинди авыр хезмәт башкарганын күрәбез, һәм аны җиңеләйтәсе килә, аларның кәефен күтәрер өчен. Ел башыннан 2 ай эчендә бездә 2 айлык нормадан артык кар яуды. Мөмкинлектән кулланып, халыкка мөрәҗәгать итәсем килә. Әлмәт шәһәре коммуналь торак хуҗалыгының барлык хезмәтләре эшенә дә аңлап һәм хөрмәт белән карарга. Барысына да авыр, әмма без тырышабыз һәм алар да тырышалар. Бердәмлектә көч. Әлмәттә яшәүчеләр идарәче компанияның ярдәмен көтеп тормыйча үз ишек алдын чистартырга чыкканнар. Ленин урамындагы 127 һәм 129 йортларда яшәүчеләр йорт яны территориясын кардан чистартуны оештырганнар. Алар 2 сәгать ярым эчендә ишек алдында тәртип урнаштырганнар. Машина йөртүче Әлмәтле Казанда җәяүлегә әйләнгән. 35 яшьлек ир-атны Казанның сәүдә үзәкләренең берсе янында юхиди хезмәткәрләре туктаткан. Махсус прибор аның организмда алкоголь булуын күрсәтә. Хукук бузучының машинасын эвакуациялиләр һәм махсус тукталышка урнаштыралар. Ир-атка 30 000 сум күләмендә штраф түләргә туры киләчәк. Шулай ук аңа ел ярымнан 2 елга кадәр машина йөртү хукукларыннан мәхрүм итү каралган. Әлмәтнең фабрика яшьләр үзәгендә бушлай театр студиясы ачыла. Дәресләр төрле яшь категориялары өчен һәм бушлай булачак. Беренче төркем 7 яшьтән алып 35 яшькә кадәрге балалар һәм ата-аналар өчен. Очрашулар рус һәм татар телләрендә узачак. Икенчесе 14 яшьтән 35 яшькә кадәр. Ул төркем дилетантлар һәм профессионаллар дип атала. Ә шигърият театрында яшь буенча чикләүләр юк. Дәресләр якшәмбе көннәрендә узачак. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.